Биектауның 5-нче мәктәбе узган атындагына ачылган. Ул яңа төзелеп килүче торак комплекстагы беренче уку йорты. Бирдә яшәүчеләр аның эшли башлавын зарыгып көткән. Балаларны мәктәпкә җәяү йөртеп булыр дип өметләнгәннәр. Тик теләкләре тормышка ашмый. Уку йортына илтүче юлдан йөрү бик куркыныч дия тияниләр. Бу яңа мәктәпкә илтә торган бердән-бер юл. Күргәнебезчә машиналар тыз-быз йөреп тора, кайберләре балаларны күргәч тә тизлекләрен киметми. Моның өчен биредә махсус юл билгеләре дә куелмаган. Шуңа күрә балалар мәктәпкә менә шушы таштан барырга мәҗбүр. Талия Шәйхетдинова әлеге юлдан көндә улы белән кызын мәктәпкә озатам. Ул бик тар, ә машиналар күп йөри дигән кеше. Шуңа күрә балаларын укырга үзләрен генә җибәрергә куркам. Кичә мәктәпкә балаларны озаттым. Бу хатны көнемдә үземнең. Мин үзем курка бардым. Чөнки монда каршы якка килгән машиналар белән астан мөгән машиналар узып китә алмыйлар. И балалар кырыйга чыгарга тиеш булалар. Менә шушы салынган щебенкадан алып барырга тиеш булалар. Бу беренчедән не безопасно, ә икенчедән балаларның аяк киемнәре туза. Әтиәниләр әйтүенчә, узган атнада биредә бер баланы аздан гына машина бәрдерми калган. Балалар йөри торган юл имин булырга тиеш диялар. Шуңа күрә асфальтны киңәйтеп тротуар салуларын, машина йөртүчеләр өчен юл билгеләре куюларын сорыйлар. Машиналарга айрым юл кирәк, конечно. Пешеходларга айрым, потому что монда машина да йөри, машиналар да йөргәч бик куркыныч балаларны җөртергә. Машина белән күп йөриләр. Менә бу балага әле кагыйдаган атып килеп барам. Улым бу яктан гына йөртеп, машина арттан килә торганлыгы аныдык дип. Балаларны үзләренә чыгарып җибәреп булмый. Әтиәниләрне юл шитендә яктырткычлар булмауда борчый. Бирдәге юлдан кайчан курыкмыйча йөри алырбыз соң дигән сорау белән алар Биектау хакимиятенә мөрәҗәгать иткән, ләкин уңай җавап алмадык диләр. Кызыксындырган сорауларга бернинди конкрет җавап та бирелмәде. Мәктәпкә бара торган юлда бернинди знакларда булырга тиеш түгел икән. Алар әйтүенчә бернинди тротуарда, освещениедә булырга тиеш түгел икән. Замглавыйның әйтүе буенча бюджетта бернинди акча да калмаган, бүленеп бирелгән акчалар калмаган, хотя алар были выделены. Башкарма комитетта әйтүләренчә, бу юлны салуга 20 миллион сумнан артык акча тотылган. Тротуарлар ясауга, юл билгеләре һәм яктырткычлар урнаштыруга тагын 50 миллионнан артык кирәк диләр. Немаловажно, там 24 миллион рублей. Биектауның 5-нче мәктәбенә илтә торган юлны булай да 24 миллион сумга салдырдык. Бу акча республика бюджетыннан өстәмә рәвештә бүлеп бирелде. Бирдә тротуарлар ясарга, от баганалары куярга кирәклеген беләбез. Барсын да эшләп чыгар өчен 50 миллион сумнан артык акча кирәк. Әлегә финанслау чыганагы билгеләнмәгән, ләкин бу проблема безнең игътибар үзәгендә тора һәм без әлеге мәсьәләне хәл итү юлын эзлибез. Биектауның яңа торак комплексында юл кайчан имин булыр, моны төгәл әйтмиләр. Әлегә балалар мәктәпкә тормышларын һәм сәламәтлекләрен куркыныч астына куеп йөрергә мәҗбүр. Көндез машиналарга юл биреп, караңгыда яктырткычлар кулланып. Биектау районыннан Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.